Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Мөхтәрәм дин кардәшләребез, шәһәрдәшләребез, туганнарыбыз. 11 айның султаны булган Рамазан шәриф айының соңгы көннәренә дә ирештек. Бу мусульманнар өчен изге ай. Шушы мөбарәк айда Аллаһка ышанган һәм буйсынган кешеләр, мусульманнар ураза тоталар. Коръәнгә һәм изге гамәлләргә игътибарларын тагын да арттыралар. Рамазан аеның соңгы 10 көнендә мөмкинчелеге булган шәһәребез мусульманнары мәчетләребездә ихтикафларга калалар. Ягъни ниятләп, дөнья эшләрен куеп, Аллаһка якынайыр өчен Коръән һәм намазлар укыйлар. Изге Рамазан аеның соңгы 10 көненең так кичәләре нидән гыйбарәт? Шушы хакта Ак мәчет мәдрәсәсе мугаллиме Мөхәммәд хәзрәттән белешеп алыйк әле. Мөхәммәд хәзрәт, аңлатып китегез әле, Рамазан аеның соңгы 10 көн нидән гыйбарәт? Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям Рамазан аеның 10 көне кергәч, мәчеткә ихтикафка керә торган булган. Ягъни ихтикаф инде ул ниятләп мәчеттә калуны ниятләү. Шушы вакытта инде ул күбрәк гыйбадат кыла кеше һәм инде Аллаһ Тәгаләгә якыная. Һәм инде Айша анабыз әйтә, Рамазан аеның соңгы 10 көне керсә, Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям төннәрен йокламый иде, гаилә әхилләрен уята иде һәм инде изарын ныграк бәйли иде ди. Ягъни шалбарын. Монда инде шушы шалбарын ныграк бәйли дигәндә киная. Ягъни бигрәк тә гыйбадәттә айрыша тырышлык күрсәтә иде ди. Һәм инде Рамазан аеның шушы соңгы 10 көнендә Аллаһ Тәгалә Кадр кичәсендә билгеләгән. Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Ман кама лейлатул кадри иманан ва ихтисабан гуфира лаху ма тaqaddama min dhanbihi." Ягъни кем Кадр кичәсен иман белән, ягъни Аллаһ Тәгаләгә ышанып һәм аның әҗеренә өметләнеп үткәрә икән, аңа аның электән кылынган гөнаһ хаталары кичерелер ди. Һәм инде Кадр кичәсенә килгәндә, шулай ук Аллаһ Раббыбыз әйтә, дөреслектә без бу Коръәнне Кадр кичәсендә иңдердек ди. Ягъни Лаухул Махфуздан инде беренче кат күккә Аллаһ Тәгалә Коръәнне иңдерә. Менә шәһәрдәшләребезгә аңлатып китегез әле, менә бу ихтикафның дин яктан мәгънәсе нәрсәне күз алдында тота? Шул инде әйтеп киткән идек, инде ихтикаф инде ният белән мәчеттә калу, ягъни дөньядан ваз кичеп, күбрәк инде ахират өчен тырышу, шунда инде кеше гамәл билгеле гыйбадәтләрен кыла, инде намаз укый, Коръән укый күбрәк, һәм инде Аллаһ Тәгаләгә якынаерга тырыша. Һәм инде ихтикаф ул шәргый яктан килгәндә инде аның хөкеме инде Рамазан ае ихтикафы ул суннати муаккада аль кифая, ягъни ныклы суннат, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям бер вакытта да аны калдырмаган. Һәм инде ул җәмәгатькә йөкләнгән. Әгәр дә җәмәгатьтән бер генә кеше булса да, шушы мәхәлләнең җәмәгатеннән бер генә кеше булса да, аны үти икән, ул бөтенесенең үстеннән дә төшә җаваплыга. Әмма бер кеше дә үтәми кала икән, бөтен кеше суннатны калдыручылардан була. Һәм инде кыямәт көнендә без беләбез бит инде кемдә кем суннатларны җиренә җиткереп үтәп бара икән, Аллаһ Тәгалә аның илчесенә саллаллаһу алейхи ва саллямга шәфәгать итү мөмкинлеге бирә. Әгәр дә без инде аннан да баш тартабыз икән, димәк инде Аллаһ сакласын, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямның шәфәгатеннән коры калырга мөмкинбез. Хәзрәт, шулай аңлатып китегез әле, менә бу Кадр кичәсе. Ул турыда күп ишеткәнебез бар бит инде, укыганыбыз да бар. 1000 айдан хәерлерәк дип әйтелә бит инде. Шул турыда да аңлатып китегез әле. Аллаһ Раббыбыз инде әйтүемчә инде Коръәндә әйтә, без бу бер сүрәдә әйтә инде, без Коръәнне ди шушы мөбарәк булган айда иңдердек ди. Икенче Кадр сүрәсендә Аллаһ Раббыбыз әйтә, без бу Коръәнне Кадр кичәсендә иңдердек. Һәм инде аңлатып китә Аллаһ Тәгалә Кадр кичәсенең нәрсә икәнен. Ул ди 1000 айдан хәерлерәктер ди. Һәм шушы айда фәрештәләр һәм рух, ягъни Җәбраил фәрештә Аллаһ Тәгаләнең тәкъдире белән, ягъни шушы бәндәгә 1 еллык тәкъдире белән җиргә төшәләр һәм бу төндә имин булыр хәтта таң атканчы ди. Аллаһ Раббыбыз безгә менә шундый киң рәхмәтен инде насыйп иткән. Һәм инде Айша анабыз Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямнан сораган: "Эй Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям, әгәр дә мин ди шушы Кадр кичәсен танып ала алсам, аның бит инде бар билгеләре дип әйтик инде. Мисал өчен инде ул тыныч булыр, төне җилсез булыр, инде этләр өрмәс шундыйрак. Һәм инде әгәр дә мин аны танып алсам ди, мин нәрсә әйтим ди?" Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Син мондай сүзләрне әйт: Эй Аллаһ,
син гафу итүче, гафу итүне яратасың, мине гафу ит дип. Ягъни Аллаһумма иннака афуун ва тухиббул афва фаъфу анни ди. Шушындай сүзләрне Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям өйрәтеп калдырды. Ярый хәзрәт, бик зур рәхмәт сезгә. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Гадәттәгечә ел саен Ак мәчеттә иктикафка калучылар бар. Быел да аларның саны 20-дән артык. Сәгать 2нче ярты, Рамазан аеның 27нче кичәсе. Иктикафка калучыларның хәлләрен белеп алдык әле. Бу ихтикафка без ел сайын калабыз. Ихтикафка ел сайын кешеләр саны арта бара. Яңа кешеләр килеп баралар. Алхамдулиллаһ шөкер. Шушы ихтикафка без һәр җирне килеп үзебезнең гөнаһлардан арынырга тырышабыз. Безгә карап яшьләр киләләр хәзер, яшь кешеләр киләләр. Без үзебез генә түгел, безнең милләт булмаган кешеләр дә килеп хәзер ихтикафта катнашалар. Ихтикафта булалар. Ихтикафка килү үзенең шул безгә без гөнаһлардан арынып, Аллаһ Тәгалә кушканын үтәп, тиянат итеп яшәргә тырышабыз. Үзегез белән дә таныштырып үтегез әле. Минем исемем Сабирҗан. Шулай итеп мине атаганнар инде, бу әби бик минем динне кеше булган, динне кеше мине истә. Бер нәрсәне әйтеп китәсе бар. Әби үлгән көнне, төнне инде мине күршегә керткәннәр иде. Бәләкәй чагында миңа 9 яшь ел вакытта күршегә кертеп, мин уянып, күреп, безнең үй өстеннән шундый яшел алтынлы өскә китте нур. И мин әйтәм, күрәсезме нур дип, ә мине бу әзрәк ышкынган дип әйтәләр. Мин шуны һаман да истә. Ул шундый матур иде. Ә кешеләр күрмәде аны. Мин күрдем. Сәгать 2-дә бу август айы башында иде. Сәгать 2-ләрдә яктырып килгәндә, вот шундый өскә китеп, күккә китеп, җиракка китеп, шундый не иде, нур иде. И как раз 2нче көнне әйттеләр, ул вакытта әби үлде дип. Әбигә сөйләй башласаң, ул минем исемне кушканда дагы, ул Бина Рафаэль дип кушканнар, ә мине үзенең улы, сугышта үлгән улы Сабирҗан исемле. Шуны кушмасагыз әйткән, үзегез карыйсыз дигән. Мин шуның өчен шундый исемне булдым. Ләкин вакытта ул редкий исем инде, 60-60 җилларны инде 50-нче вакытта инде Альфредлар, анда тегенде мондай шундый матный исемнәр булганда, Сезгә инде Сабирҗан дип кушканда. Миңа Сабирҗан. Менә Сабирҗан абый, Рамазан аенда соңгы 10 көнне генә кертек бит инде. Бу 10 көнлектә мөселманнар гыйбадәтне тагын да күбрәк үтиләр бит инде, намазларына аерым вакытларын бүләләр. Менә сез дә шушы ихтикаф вакытларында нинди гыйбадәтләр үтисез? Ну, бу гыйбадәтләр һәр көнне үтәргә кирәк. Менә без бит һәр көнне ашарга онытмыйбыз. Һәр көнне җуарга онытмыйбыз, киенергә онытмыйбыз, йокларга онытмыйбыз. Гыйбадәт оннан дагы затлырак, оннан дагы безгә кирәклерәк. Без аны аңламыйбыз хәзер. Калып бик сынак булганга мәйли шуннан дип уйлыйм инде мен. Ул гыйбадәтне менә бу 10 көндә, соңгы 10 көндә, монда үзе әйткән Аллаһ Тәгалә үзенең китабында әйткәнчә, сез белсәгез аның нинди көн икәнен, ул меңнәгән айларда, үтән көннәрдә меңнәгән айлардан әйбәтрәк. Шуның өчен ул көнне без белмибез. Ну, тырышабыз. Шул төнгә эләгергә. Мин үзем шулай дип, шундый хисләр белән киләм инде. Элекке вакытта, элекке елларны ихтикафны әзрәк була инде. 1 көн, 2 көн була. Ә хәзер бу менә соңгы елларда инде тырышам һәр 10 көннең хотя бы Так кичәләрендә булырга инде. Нечетный көннәрен, нечетный кишләрен, ну
Җайын чыккан сайын калырга. Әйе. Ну, җайын чыгарабыз инде хәзер. Җайын чыгармыйча булмый, потому что хәзер уже яшь тә бар. Без белмибез. Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәллям әйткән бит. Безнең умманың вакыты, безнең мөселманның вакыты 60-тан 70-ка тикле. Шуның өчен без белмибез кайчан без үләбез, ничаклы яшибез, кемдер күп, кемдер аз. Шуның өчен тырышып калырга кирәк. Анда киткәч без теге балыкны судан чыгарган сымак кына итеп, безгә үзебез ярдәм итә алмыйбыз. Шуның өчен менә бу тормышта bütün ibadetlerini bütün kübra getirip kılıp kalırga isep. Farshid abi, Ramazan ayının soңгы 10 көннә кердек. Менә шушы 10 көнлектә битен ихтикафка калдылар халык. Һәм шушы көннәрдә ниндирәк гыйбадәтләргә басым ясыйсыз? Аллаһ Тәгалә рәхмәте белән Рамазан аеның соңгы 10 көненә якынлаштык, 10 көненә кердек. Һәм инде шушы 10 көндә инде күбрәк мәчетләрдә торырга тырышабыз, ихтикаф кылырга тырышабыз. Ихтикаф кылабыз, Аллаһ Тәгаләгә күбрәк зикр итәргә, Коръән укырга, һәм инде төнне тәһаҗҗүд намазлары укырга тырышабыз, күбрәк итеп вакытта караганда. Бу 10 көнлектә кадер кичәсе була диләр. Менә бүген дә 27нче кичә. Ниндирәк Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям кадер кичәсен Рамазан аеның соңгы 10 көнендә, ток көннәрдә эзләгез дигән шуңа күрә дә 21, 23, 25, 27 шу көннәрдә шушы көннәрдән эзлибез. Һәм инде Аллаһ Тәгалә рәхмәтенә ирешер өчен шушы көннәрдә менә мәчетләрдә кылып ихтифат кылабыз һәм дә инде шушы көннәрдә Аллаһ Тәгалә күбрәк зикр итәргә тырышабыз. Чөнки Аллаһ Тәгалә Коръәндә дә мине зикр итегез ди, мин дә сезне онытмамын ди. Ак мәчеткә милләттәшләребезгә түгел, башка милләт вәкилләре дә килә. Шуларның берсе урыс кардәшебез Хамза утыра. Расскажите, пожалуйста, о себе. Меня зовут Хамза. Я принял ислам недавно совсем, лет, может, 6, где-то так, 5-6. Кем работаете? Работаю слесарем на заводе. То есть религия не мешает работе? Религия нисколько не мешает работе, в основном-то. Вот сейчас идет месяц Рамадан. Вот пост, наверное, держите, да? Да. Расскажите, пожалуйста. Пост вот, уже заканчивается он. Держим пост. Вот решил ихтикаф последние 10 дней. Минем исемем Илнур. Шалу шәһәрендә торабыз, гаиләбез белән. Рамазан аеның соңгы 10 көнлегендә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллямның сөннәте буенча 10 көндә ихтикаф кылу тиешле инде. Шуңа мен дә менә 10 көнендә булмаса да 27нче менә бүген кичәдә ихтикаф кылырга килдем. Беренче тапкыр дип әйтим инде. Бу кадер кичәсе хөрмәтеннән килгәнсеңдер инде шулай бит? Кадер кичәсе ток соннарда эзләгез дигән Пәйгамбәрбез. Шуңа күрә менә 27нче кичәдә шуңа өметләнеп килдем инде кадер кичәсе. Уразаны күптән тасыңмы? Мин әле ислам диненә күптән түгел. Бер 2-3 ел тирәсе. Якынча. Менә хәзерге яшьләр бит инде күбесе менә карап торсаң, подиз төпләрендә хәмер эчеп, тәмәке тартып, анда начар юлда йөриләр бит инде. Синең менә яшьләргә ниндирәк теләкләрең булыр иде? Яшь шәһәрдәшләребезгә минем теләгем шул булыр иде. Ислам дине ул туры юл. Дөреслеккә, яхшылыкка өйрәтә шәһәрдәшләребез. Ислам диненә килегез. Укуларга менә мәчеттә укулар оештырылган, шундый мөмкинлекләр булганда, шундый мөмкинлекне кулдан ычкындырмагыз. Килегез, ислам диненә килегез, мәчетләргә килегез, укырга. Бик зур рәхмәт Илнур, Аллаһ рәхмәтләр яусын. Аллаһ Тәгалә тоткан уразаларыбызны кабуллардан кылсын. Кадер кичәләренә ирешеп, булган дугаларыбызны, теләкләребезне Аллаһ Тәгалә кабуллардан кылсын. Исәннәребезгә саулык, сәламәтлекләр, иман байлыгы, бәрәкәтле маллар, тыныч имин тормышлар насыйп әйләсен. Киләсе очрашуларга кадәр, ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатух.